89-нче елның сентябрендә Татарстан хакимиятенә Минтимер Шәймиев килә. Шәймиевка кадәр Татар обкомы белән идарә иткән Гомәр Усманов Мәскәүгә китә. Башта Татарстан хөкүмәте рәисе булган Гомәр Усманов 1982 елдан 89-нче елның көзеннән кадәр Татарстан өлкә комитетының беренче секретаре. Аның чорында Чалды шәһәре Брежневка әверелә, әмма 88-нче елда шәһәрнең тарихи исеме кире кайтарыла. Усманов вакытында минилек кими, мәсәлән, 80-нче еллар ахырында Казанда бер татар мәктәбе генә кала. 88-нче елда татар иҗтимагый үзәге оеша башлаганда да ул аңа каршы чыга. Я никогда в жизни не бывал в этих обкомах, я вообще и в комсомоле не был, и в партии не был. Первый раз попал в это здание, нас провели к первому секретарю, и он стал на нас орать: «Вы националисты, вы хотите погубить наше советское государство, вы хотите устроить здесь в Татарстане Карабах».